الذين يقيمون الحمد لله رب العالمين. Мөфти хәзрәтләребезнең дә аның эшендә хәерле фатихалар биреп, 1007 делегат чакырылган иде. Шуларның 951-е килеп җитте бу сәгатькә. Кворум бар. Корылтайны ачу буенча нинди тәкъдимнәр бар? Ачарга дигән делегатларның тавыш бирәбез. Сәлам алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Хөрмәтле мөфтиләр, кадерле кунаклар, барыгызны да Татарстан корылтае, мөселманнар корылтае җыены белән котлыйм. Республикада Аллага шөкер тынычлык, тынычлык булгач, алга таба барырга һәм уйлаган планнарны хәл итәргә бөтен мөмкинлекләр бар. Камил хәзрәт турында әйтәсе килә. Камил хәзрәт үсә, алга таба бара. Менә күп кенә яңалыклар. Әлбәттә, эшлисе эшләребез бик күп. Шуңа күрә мин ышанам, безнең мөфтигә, әгәр дә без ышанып бүген тавышлар бирәбез икән, сезнең тарафтан ышаныч булса, без бөтен көчне куеп ярдәм итербез. Болгар Ислам академиясенә безнең президентыбыз Владимир Путин бик зур ярдәм күрсәтә. Шушы хисап чорында нәзарәтнең эшчәнлегендә татар рухи мирасын торгызу идеясе кызыл җеп булып сузылды. Татарстан мөселманнарының тарихи хәтерен яңарту һәм бөек татар дин белгечләре исемнәрен мәңгеләштерү өчен Галимҗан Баруди, татар дин галимнәре, татар дини гореф-гадәтләрен торгызу, Хәнәфи мәзһәбе еллары игълан ителде. Татар дин галимнәренең хезмәтләрен өйрәнүне дәвам итү һәм укыту программаларына кертеп җибәрү. Татар дини фәнни мәктәбен торгызу, уку-укыту программаларын һәм материалларын стандартлаштыру, милли үзаңны һәм телне саклау, Коръәнне татар һәм рус телләренә кануни тәрҗемә итү. Көн үзәк мәсьәлә булып хәзерге вакытка кадәр Гомумроссия ислам телевизион каналын булдыру тора. Әлеге медиа проект рухи әхлакый кыйммәтләренә, Россиядә яшәүче мөселман халыкларының милли мәдәниятен популярлаштырырга ярдәм итә алыр иде. Гомумән, массакүләм мәгълүмат чараларына дини вакыйгаларны яктыртканда игътибарлырак булырга һәм һәр сүзне үлчәп язарга киңәш итәр идем. Бернинди дини нигезе булмаган көнкүреш конфликтларны кешеләрнең нинди диндә булулары белән бәйләү дөрес микән? Үзләре дә теләмәстән дип ышанасы килә, журналистлар җәмгыятебездә милләтара һәм динара киеренкелекне арттыра. Этноконфессиональ тематикага бәйле вакыйгаларны яктырту стандартларын эшләп чыгару артык булмас дип уйлыйм. Бүген тавышка куя торган бүтән кандидатларыбыз юк. Менә мөфти вазифасын алдагы 4 елда башкарырга кем дә кем Камил Сәмигуллин Камил Искәндәр улына тавыш бирәбез дигән депутатларның бу күтәреләбез. Рәхмәт. Камил хәзрәт, сезне алга таба да зур вазифа белән котлыйбыз. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу әкбәр. Без монда килгәндә дә халыктан чыктык, теге гади имам идек, теге күктән төшмәдек бит. Бу әйбәт әйбер, уста кеше, яхшы эшләгән кешене һәрвакытта калдыралар урынында. Аны Камил хәзрәт яшь, аңа эшләргә, ул ачылып кына килә. Без аңарга зур өметләр баглыйбыз. Камил хәзрәтебез элек тә сайланды, хәзер дә сайланды. Шушы туры юлда безне алып барып, үзенең үзе җитәкче булып, юнәлешләр, игеллар чыкмыйча, ваххабитлар чыкмыйча, Хәнәфи мәзһәбе белән үзебезнең тормышыбызны, динебезне алып барырга. Аңлашылды бөтен нәрсәкәйләре, менә шундый матур иттереп столовойлар әзерләгәннәр, яхшы квартирлар әзерләгәннәр, бөтенесе хөрмәт итеп безне каршыладылар.